Башкорт теле әдәпле тел. Инәем мине билки чактан ук улым әдәпле бул дип уратты. Мине мәктәпкә җибәргәндә, укырга киткәндә, армияга киткәндә, гомумән юлга чыкканда гел улым әдәпле бул дип кала торган. Менә әдәпнең нимә икәнен мин шуннан уйлыйм. Кеше арасында үзеңне матур итеп тоту, олыларны ихтирам итеп, кешеләрнең уйларын, фикерләрен аралашу, аларның урынына үзеңне куеп карап, кешеләрнең нинди икәнлекләрен аңлау. Менә мин үзем общественный организациядә эшләгәч, без әдәпле булып, матур итеп үзебезне тотарга тырышабыз. Шуның өчен безнең Пермь крае башкортларының девизы «По мне судят о моем народе» дигән девиз астында эшләйбез. Шуңа без әдәпле булырга тырышырга тиешбез. Пермь краендагы башкортлар гомумән башкорт дөньясы әдәпле булырга өйрәнелгән. Менә шушы әдәпнең төрле якларын яңадан арттырып сөйләргә, минең уйларга өстәп Бүздәк, Бурай, Мәләвез, Мишкә, Салават, Стәрлебаш, Стәрлетамак, Тәтешле районнары һәм Салават каласы җитәкчеләренә шушы эстафетаны җибәрәбез.